Инде тагын бер җырны җырлап китәсебез килә. Бу җыр без икәүләп улыбыз белән җырлагачакбыз. Бу җыр качандыр радиода бик еш кына әйләндерелде. Бу җыр белән без вакытта балаларны тыңласаң үзеңне ишетерсең дигән конкурс бар иде. Шуның белән без лауреат булдык шул җыр белән җиңүче булдык. Мәхәббәтне язлар алып килде. Бу шулай безнең мәхәббәт тарихы. Ничек без таныштык?
seni yalnız, Hamiz seni yalnız didilaman. Ruslan Luiz Agabitov.